Бірләшіп кіні жеңуге ирішіп була. Мамадышта гуманитар ярдәмнең чираттагы партиясы китте. Бу юлы йөк турыдан-туры Алга һәм Тимер батальоннары хезмәткәрләренә адреслана. Әлеге изге эштә шәһәр һәм районда яшәүчеләрдә, предприятиеләрдә, оешмаларда, фермер хуҗалыклары да, авыл җирлекләрдә катнашты. Бу хакта тулырак алдагы язмада. Гуманитар йөкне тиеүдә Тимер батальоны хәрби хезмәткәре Мамадышлы Николай да катнаша. Ул август ахырында контракт төзегән берничә хәрби белгечлеге бар. Аның сүзләренчә, алгы линиядәге солдатларга медикаментлар һәм киемнәр кирәк. Николай үзенә Мамадыш промкомбинаты теккән форманы алды. Мондый киемне бу юлы 20дән артык комплект әзерләгәннәр. Нуждаются в сапоги, теплые вещи, носки нужны и медикаменты нужны, антибиотики. Гуманитар ярдәм җыюда районның барлык авыл җирлекләре, предприятиеләр, мәгариф учреждениеләре, гади халык катнаша. Мамадыш спирт заводы, Строй Сити җәмгыяте, Азбука сыры, балык заводы, промкомбинат, район фермерлары зур ярдәм күрсәтәләр. Район җитәкчелеге башкаларны да бу эштә катнашырга чакыра. Берләшеп кенә явызлыкны тизрәк җиңәргә мөмкин. Бүгенге көндә безнең 109 фермер хуҗалыгы оешкан булса, шуларның әле берничәсе генә шушы эшкә катнашалар. Кызганычка каршы инде алар да ишетер дип әйтәсем килә. Күп кенә инде бүгенге көндә яхшы тормышта, мотор тормышта яшәүчеләребез күп. Ә менә пенсионерларыбыз, әбиләребез бүгенге көндә күңел белән булышалар. Шушы кешеләрдәге бу эшкә ярдәм итсеннәр дип ышанып каласы килә. Башта эш районнан җыелган гуманитар йөкләрне бер зур машинага тиеп җибәргә уйлыйлар. Әмма район башлыгы Анатолий Иванов инициативасы белән Мамадыш төбәгеннән аерым гуманитар ярдәм тутырылган фура инде 3нче тапкыр юлга чыга. Бу юлы зур йөк депутат Булат Газизов һәм Эдуард Шәрәфиев озатуында барачак. Бу кешеләр гуманитар ярдәм әзерләүдә дә, аны адресатларына илтүдә дә зур көч куялар. Шулай ук олы яшьтәге кешеләрнең эшкерсез ярдәме тирән хөрмәткә лаек. Бездә бүген рәхәт тормышта, мотор тормышта яшибез. Бер генә көн сусыз торабыз, инде Мәскәүләргә хат язып бетерәр. Әзрәк сабыр да булырга кирәк. Менә үзегезне шуларның урынына куеп, бүген көндә менә алар ничек яшиләр? Менә безнең яшибез. Әгәр дә беләсегез килсә, бер көн сусыз, утсыз ашау торыгыз, менә шул вакытта аңларсыз. Район җитәкчелеге хәрби хезмәткәрләрнең гаиләләрен дә онытмый, аларның һәрберсенә кирәкле ярдәм күрсәтеләчәк. Мондый гаиләләргә җитәкчеләр, фермерлар яисә авыл җирлекләре башлыклары беркетелгән.